28 حديث عن سعيد المقبري قال جلست إلى ابن عمر ومعه رجل يحدثه. Сағид әл-Макбари хабарите менде bir вакыт Ибн Гумар янына килеп утырдым ди. Һәм аның белән бер кеше иде, һәм ул шушы кешегә нидер сөйли иде. Алар шушы кеше белән нидер сөйләшәләр иде Ибн Гумар. فدخلت معهما һәм мин алар янына кереп утырдым. فضرب بيده صدري وقال أما علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا تناجى اثنان فلا تجلس إليهما حتى تستأذنهما. Һәм шул вакыт Ибн Гумар кем ул? Абдуллах ибн Гумар, Гумар ибн Хаттабның малае. Шул вакыт Ибн Гумар бу килеп утырган кешенең күкрәгенә китереп суга. Минем күкрәгемә китереп сукту ди. Һәм әйтә: Әллә син пигамбәребезнең әгәр ике кешенең пышылдашып сөйләшеп утыруларын күрсәң, рөхсәт сорамыйча алар янына килеп утырма дип әйткәнен белмәдеңме? Әллә ишетмәдеңме ди? Әле хәтерлисезме без белән хәдистә алар. Пигамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: әгәр ике кешенең серләшеп утыруларын күрсәң, алар янына рөхсәт сорамыйча килеп утырма. Ягъни алар сөйләшкән нәрсәне тыңлама. Ярар, безнең алда кем хәтерли? Безгә ничек белергә, булар кешеләр серләшеп утыралармы, әллә серләшеп утырмыйлармы? Ничек белергә? Аның галәмәтләре бар дидек. Беренче галәмәте, әгәр син аларның читкә килеп пышылдап сөйләшәләр икән ике кеше пышылдап, бу аларның серләшү галәмәте, шулаймы? Икенче галәмәте, әгәр дә кешеләрдән читкә китеп утыралар икән, димәк алар нидер серләшеп утыралар. Шуңа күрә шундый кешеләрне күрәсең икән, рөхсәт сорамыйча алар янына килеп утырырга ярамый. Дәвам итәбез.